Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, köптәннән хатын-кызлар турында сөйләшкән юк инде безнең. Шуңа күрә бүген muhtaram карdeшлар сөйләшеп китәрбез Алла бирсә. Хатын-кызлар турында һәм хатын-кызларның исламдагы урыны турында. Ирләр бит инде алар шулай, сүз бетсә погода турында сөйләшәләр. Атлар турында, хәзер машиналар турында инде, я булмаса хатын-кызлар турында. Алай бит инде. Әгәр дә инде элегрәк яшәгән булсак, тагын бәлки сөйләшкән булыр идек инде кылычлар турында, шулай пычаклар турында. Хәзер инде без аңа нәрсә икән белмибез, бармак кисүдән дә куркабыз. Шуңа күрә инде muhtaram kardeşler, хатын-кызлар турында сөйләшеп китәрбез. Muhtaram kardeşler, ни өчен дип әйтәм? Чөнки хәзерге җәмгыятьтә гәрчә ирләр белән хатын-кызлар бер тигез булсалар да, үзләренең хаклары буенча, хукуклары буенча дип әйтик инде, бу Европада булсын шулай бит, безнең илебездә булсын. Ләкин аларның арасында әле һаман да килешеп бетмәгән мәсьәләләр бар. Ягъни ир кеше хатын-кызга ничек карарга икәнен белми үзенең. Һәм хатын-кыз да ир кешегә ничек үзен карарга икәнен белми. Менә шулар турында muhtaram kardeşler без әзрәк сөйләшеп китик әле. Аларның тоткан алган урыннары шулай бит безнең инде динебездә һәм гомумән аларга Аллаһ Тәгалә ничек карый. Шушылык нигезләрен аңлап китәргә кирәкбез. Muhtaram kardeşler, әлбәттә инде Аллаһ Тәгалә безгә бөтен кеше белән дә яхшы мөнәсәбәттә булырга куша. Һәм динебезнең максаты шул. Кеше белән яхшы мөнәсәбәттә булу. Шул исәптән әлбәттә хатын-кызлар белән дә, хатыннар белән дә һәр бер җан иясе, хайван, хәтта үсемлек тә ярата яхшы мөнәсәбәтне, матур сүзне. Берсе дә аларның яратмый хатылыкны, берсе дә яратмый шулай бит тырфалыкны, берсе дә яратмый көч кулланганны. Бөтенесе ярата матур мөнәсәбәтне. Һәм шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим ва гашируһунна бил-магруф. Хатын-кызларга карата яхшы мөнәсәбәттә булыгыз, яхшылык белән аларга карагыз ди. Muhtaram kardeşler, бу әлбәттә бик теге киң аңлатма инде бу. Растяжимые понятия. Ничек яхшы карарга? Хатынга берне китереп тартасың да, бу синең өчен яхшы дисең. Яхшы карап бит инде, шулай бит. Теге әйтә, ник соктың инде ди, бу синең өчен яхшы ди. Син белмисең әле. Яхшы карау дигән сүз шулай бит. Үзеңгә синең ничек теләсәң караганны. Димәк, аларга да шулай карау, шундый мөнәсәбәттә булу. Үзеңгә нинди яхшылык теләсәң, аңа да шундый яхшылык теләү. Һәм инде әлбәттә, muhtaram kardeşler, безгә бу очракта Аллаһ Тәгаләнең сүзләре һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең үрнәге булып тора. Үрнәге булып тора. Яхшы мөнәсәбәт ул, muhtaram kardeşler, кай вакытта акча бирү, кай вакытта тәмле сүз әйтү, кай вакытта хаталанса төзәтү, кай вакытта аерып җибәрү дә яхшы мөнәсәбәт. Кай вакытта аерып җибәрү дә яхшы мөнәсәбәт, muhtaram kardeşler. Шуңа күрә дә менә бу яхшы мөнәсәбәт турында без инде үзебез төпләп, өйрәнеп, хикмәт белән карарга тиешбез. Чөнки яхшы мөнәсәбәт, димәк, бу кешене кайгыга, хәсрәткә, азаплануга салмау. Кеше күңеленә куаныш, шатлык кертү, кеше күңеленә авырлык кертмәү. Менә шундый мөнәсәбәт булырга тиеш хатын-кызга карата да, һәм әлбәттә хатын-кызның да инде ир кешегә карата. Ләкин шулай да кай вакытта безгә хатын-кызларның без яратып бетермәгән яклары була. Без яратып бетермәгән яклары була, әмма без аны берничә тә алмыйбыз. Зәтә алмыйсың син аны. Шулай бит. Хатын-кызны син нишләтсәң дә зәтә алмыйсың. Син аннан ир кеше ясый алмыйсың. Бер вакытта да. Бер вакытта да ул син яраткан әйберне яратып аңлап бетермәячәк. Синдә шулай ук. Бер вакытта да ул син уйлаган кебек логика белән уйламаячак. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, булырга мөмкин шундый яклары да ишамаган яклары. فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَى أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلُ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. Бәлки хатын-кызларда сез яратмаган әйбер бардыр ди.
Әмма сез яратмаган әйбер, Аллаһы Тәгалә анда сезнең өчен бик күп яхшылык, бәрәкәт бирергә мөмкин ди. Без яратмаган әйбердә Аллаһ Тәгалә әйтә, бик күп ди. Шулай бит, әз генә түгел, бик күп хәерлесе, бәрәкәте булырга мөмкин ди. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, мин чын күңелдән әйтәм, әгәр дә хатын-кызлар булмаса, безнең дөньябыз да бармас иде. Безнең дөньябыз да бармас иде. Ир кеше зур йорт салмас иде хатын-кыз булмаса. Ен бизәмәс иде хатын-кыз булмаса. Хәтта күбрәк зарплата ала торган эшкә дә урнашмас иде хатын-кыз булмаса. Шулай бит. Ир кеше әйтер иде, миңа җитә ди, менә ди. 2 метр җир җитә безгә, нәрсәгә миңа ди. Зур йортлар салырга ди, шулай бит. Нәрсәгә миңа фәрдәләр эләргә бу бит акча, бу моңа акча әрәмит инде, шулай бит. Фәрдәләргә, ниләргә. Моны алдыра хатын. Хатын алдыра моны. Шулай бит. Ремонтны ясата хатын өйдә. Мин дә өйгә теге өйләнгәнче дип әйтегене квартира сыймай торганда өйләнгәнче өйнең ямьсез икәнен күрмидер мин. Шулай. Өйгә кайтып керәсең, идәндә бер надувный матрас ята, бер өстәл тора, ашарга шунда ук идәндә алдыңа бер нәрсә җыеп куясың да инде битте китте. Нанда ашарга да нәрсә инде? Җылтып ашыйсың булса инде, булмаса консерва. Хатын килгәч малай фәрдәләр дә кирәк икән, карават та кирәк икән, шулай бит. Өстәле дә кирәк икән аның, урындыгы да кирәк икән аның, бөтенесе кирәк икән. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә әйтәм, хатын-кыз булмаса аның дөньясы да бармас иде. Безнең әле әти дә москвич иде безнең. Машинага магнитола алып куйды әни әйткәч. Кирәкме магнитола да шулай бит ир кешегә. Әни әйтә, җәрбәйен кеше килдереп ди, хәзер кешенең тракторында да бар инде ул магнитола ди, алып куй инде ди. Шулай дигәч алып куйды. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, бәлки сезгә ошамаган ягы бардыр ди хатын-кызларның ди. Әмма аларда сезгә ошамаган әйбердә бик күп бәрәкәт булырга мөмкин ди. Хәтта шундый очрак та булырга мөмкин, хатын бик начар, түзер хәл калмый, кыйнысың инде. Шулай бит. Төрмәгә утырасың. Төрмәдә намаз укый башлыйсың менә бит. Бер акыл керәйме? Менә бәрәкәте шулай бит. Сез яратмаган әйберләрдә дә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, бик күп хәерлесе, хәерле яклары аның булырга мөмкин ди. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, без үзебез яратмаган әйберне әлбәттә начар дип кабул итәбез. Әмма кай вакытта аның яхшылыгы бар. Бу бер хатын-кызга гына түгел, бөтен әйбергә дә кагыла бу. Авыруга да кагыла бу. Бу кагыла шул ук хәтта йортыңа да, кагыла машинаңа да шулай бит. Һәрбер халәтеңә дә синең кагыла. Бәлки сез яратмаган әйбердә дә Аллаһ Тәгалә бик күп хәйре, бәрәкәте бардыр ди. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, без аңларга тиешбез. Аллаһ Тәгалә каршында хатын-кыз белән ир кешенең дәрәҗәсе тигез. Алар икесе дә шундый ук җаваплы Аллаһ Тәгалә каршында бар тик төрле әйберләр өчен. Һәм икесенә дә Аллаһ Тәгалә шулай ук савап бирә, шулай ук җәза бирә. Һәм Аллаһ Тәгалә ир кеше булган өчен генә аңа аерым карамый. Мәсәлән, Европада хатын-кызлар анда феминистик движение дип әйтегәнне көчле бит. Судка бирәләр чиркәүне. Библияны судка бирәләр. Чөнки Аллаһ Тәгалә анда Библиядә язылган ул дигән. Менә татар телендә анда аерма юк бит, хатын-кыз ва ир кеше арасында. Ул инде ул хатын-кыз да шул, ир кеше дә шул. Анда рус телендә яки инглиз телендә бар. Шулай бит. He, she, она. Монда да алар судка бирә. Нишләп Аллаһ Тәгалә ул булырга тиеш он? Нишләп ир кеше ди ул ди? Мужской родта ди. Без телибез аның ана булуын ди. Атуда ирләр Аллаһ Тәгаләне приватизировали ди. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә ирләрне генә яклаган кебек ди. Безнең ислам динендә, мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә андый төшенчә бөтенләй юк. Аллаһ Тәгалә ирләрне генә яклый дигән, Аллаһ Тәгалә хатын-кызларны гына яклый дигән андый төшенчә бөтенләй юк. Менә бу бердән бер дин дип әйтергә була, мондый киртәне бетерүче. Чөнки моңа кадәр андый мөнәсәбәт булмый. Ир белән хатын-кызның дәрәҗәсе бер тигез турында сөйләүче кеше дә булмый. Без инде әйткән идек шулай бит. Урта гасырларда Европада шундый җитди мәсьәлә кузгатылган иде. Хатын-кыз гомумән кешеме, юкмы? Аны кеше дип әйтеп буламы? Шундый мәсьәлә. Җыелалар галимнәр һәм фикерләшәләр. Хатын-кыз кешеме ул, юкмы? Бәлки ул хайвандыр. Бәлки ул
шайтандыр, шулай бит. Кем ул? Бәлки ул үсемлектер. Нәрсә ул? Бәлки ул әйбердер бөтенләй куллана торган. Без аңа кеше дип әйтә алабызмы? Менә шулай дип алар бәхәсләшәләр иде. Ислам динендә гомумән бундый мәсьәлә күтәрелми шулай бит. Андый нәрсә каралмый. Хатын-кыз әлбәттә. Аларның Аллаһ Тәгалә белән икесенең дә дәрәҗәләре бер тигез ирләр белән. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә шуңа күрә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. Аллаһ Тәгалә ди, аларга җавап бирә ди: Мин гамәл кылган кешенең берсенең дә гамәлен киметмәячәкмен ди. Ир кеше булсын, хатын-кыз ди. Алар һәрберсе бер-берсеннән чыккан ди. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, ислам диненең безгә биргән төшенчәсе. Һәрберегез сез бер-беребездән чыккан ди. Ир дә, хатын да, алар бер ди, бер бөтен ди. Менә бу төшенчәне безгә ислам дине аңлата. Чөнки әйтәм бит, әлдә булса Европада ирләр аерым, хатын-кызлар аерым. Шуңа күрә ирләр хатын-кызлардан истин булырга тели, хатын-кызлар ирләрдән истин булырга тели. Хәтта кайбер өлкәләрдә хатын-кызлар җиңеп чыга башлады. Аларны теге кысрыкламыйбыз дип, алар арасында көрәш бара. Менә Европада хатын-кыз белән ирләр арасында көрәш бара. Кем җиңгән? Мәсәлән, Германиядә инде закон ягыннан шундый бер закон керттеләр. Идарә итүче кешеләр арасының анда ничәдер проценты, хәтегәлгән әйтә алмыйм, 30-40% хатын-кызлар булырга тиеш. Мәҗбүр итәләр. Димәк, хатын-кыз юк икән, җитәкчеләр арасында куярга кирәк, мәҗбүр итәләр. Бездә андый көрәш бармы, мөхтәрәм кардәшләр? Динебездә, ислам динендә хатын-кыз белән ир кеше арасында андый көрәш бармый. Алар бер бөтен. Алар икесе дә бер үк эшне эшлиләр. Нинди эшне? Аллаһның ризалыгына омтылалар. Берсе хатын-кыз буларак омтыла Аллаһның ризалыгына, берсе ир кеше буларак. Һәм алар бер-берсенә хезмәт итәләр. Кемдер кемгә түгел, алар бер-берсенә хезмәт итә. Ир хатынга, хатын иргә хезмәт итә. Нәрсә өчен? Аллаһ ризалыгы өчен. Куркып түгел, ниндидер файда көтеп түгел, Аллаһ ризалыгы өчен. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә бәгъдукум мин бәгъд. Сез ди бер-берегездән ди килгән ди. Әмма шулай да, мөхтәрәм кардәшләр, хатын-кызлар әлбәттә инде алар үзләренә күрә бер фитнә чыганагында булырга мөмкин. Монысын да әйтергә кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Сезгә кадәр кавымнарны халак итте ике әйбер ди. Хатын-кызлар ди һәм күп сорау бирүләре ди. Шул халак итте ди. Чыннан да шулай. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шуңа күрә әйтә: Ма таракту бa'д фитнатан адарра ала риҗал минан ниса. Мин үземнән соң ирләр өчен хатын-кыздан да зыянлырак яки зуррак фитнә калдырмадым ди. Ирләр өчен. Һәм чыннан да шулай. Хатын-кыз ир кешегә бик яхшы йогынты ясый ала, ләкин шул ук вакытта ул аны боза да ала. Ул хатын-кыз ир кешене боза ике юл белән. Беренчесе боза ирен, икенчесе боза балаларын. Беренчесе иренә начар йогынты ясый, шулай бит. Начар мөнәсәбәт күрсәтә. Ул битерергә мөмкин ир кешене. Юкка чыгарырга мөмкин. Әллә нинди сабыр ир кешене юкка чыгарырга мөмкин. Әллә нинди тәрбияле ирне бозарга мөмкин. Шул ук вакытта аның баласын тәрбиясез итә. Ул фитнә, мөхтәрәм кардәшләр, җәмгыятьтә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Бер начар хатын-кыз 1000 ирне боза ди. Бер начар хатын-кыз 1000 ирне боза ди. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Ике кыз бала тәрбияләгән ир кеше ди. Дөрес тәрбияләгән ир кеше минем белән җәннәттә шушы бармак кебек якын булырбыз ди. Ягъни бергә булырбыз җәннәттә ди. Нәрсә өчен? Чөнки хатын-кызның роле дип әйтик, тәэсире җәмгыятькә гаять зур. Шуңа күрә җәмгыятьне бозасылары килсә, иң беренче хатын-кызны бозалар. Әгәр дә шайтан җәмгыятьне бозасы килсә, иң беренче хатын-кызны боза. Аның тәрбиясен, аның үз-үзен тотышын, аның киенүен һәм аның ирләргә карата мөнәсәбәтен. Һәм аннан соң инде җәмгыятьне берничек тә төзәтеп булмый. Хатын-кызларны төзәтмичә, тәрбияләмичә, җәмгыятьне төзәтеп булмый берничек тә. Менә шуны, мөхтәрәм кардәшләр,
без аңларга тиешбез. Иң беренче булып. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуның турында әйтә, аларны теге начар дип әйтү түгел, ә киресенчә, аларның җәмгыятькә тәэсирләре зурлыгын күрсәтә. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер хадисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Иннама нисау шакаиқур риҗал". Хатын-кызлар ди, ул ирләрнең бер туганнары ди. Ул ирләрнең бер туганнары. Ягъни без бер туганыбызга ничек карасак, шулай карарга тиешбез. Бәлки аның кимчелеге дә бардыр. Бәлки аның яхшылыгы күптер. Әмма ул безнең бер туган. Без аны яратсак та, яратмасак та, ул безнең бер туган. Без аны сызып ташлый алмыйбыз. Менә бу хәзерге тәэсир җәмгыятьтә, әлеге дә баягы хатын-кызлар кирәк түгел дигән фикер белән яши башлады билгеле бер төркем халык. Шулай бит, мәсәлән, шул гомосексуалистлар. Аларга хатын-кызлар кирәк түгел. Гомумән алар аны тормышларыннан сызып ташладылар. Ислам дине әйтә, бу мөмкин хәл түгел. Алай аерырга мөмкин түгел. Берегез бер-берегездән чыгып килеп җаккан булса, алар сезнең бер туганнарыгыз булса ди, алай аерып булмый. Җәмгыять гел тора менә шушы ирләр һәм хатын-кызлардан. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina ya ayyuhan-nas ittaqu rabbakumul-ladzi khalaqakum min nafsin wahida. Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз ди, кешеләр ди, ул сезне бер җаннан барлыкка китерде, ва халаqa minha zawjaha. Һәм шуннан барлыкка китерде аңа парны, ягъни башта барлыкка килде җан иясе Адам алейхиссалам, аннан барлыкка килде анабыз Хава, хатын-кыз, ва батha minhuma rijalan kaseeran wa nisa. Һәм аллардан барлыкка килде бик күп ирләр һәм бик күп хатын-кызлар. Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, Адам алейхиссаламны пар итеп яратты Хава белән. Әмма Аллаһ Тәгаләнең кудрәте нинди көчле булса да, Аллаһ Тәгалә Адам алейхиссаламны җирдән ясады, ә Хаваны, анабызны ясады Адам алейхиссаламны. Җирдән түгел. Аңа нәрсә Аллаһ Тәгаләгә? Бер күч җирдән бер ясап куйды шулай бит. Ир кешене, тагын бер күч җирдән хатын-кызны ясап куя. Проблема юк. Проблема юк. Әмма булай булса, без әйтер идек. Без яратылган кара балчыктан, ә сез кызыл балчыктан, хатын-кызлар. Без бер-беребезгә тиң түгел. Яки без яратылган балчыктан, ә сез кымнан. Без таштан, сез известән. Шулай бит. Җир дигән әйбер, җир дигән әйбер. Ул җирдәге булган бөтен әйбер аңа керә, хәтта ташта. Без шулай дип әйтер идек, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм хатын-кызлар белән ирләр, алар бөтенләй ике төрле булырлар иде. Әмма Аллаһ Тәгаләнең хикмәте шуның кадәр киң, ул әйтә: "Мин хатын-кызны яраттым ир кешенең үзеннән" ди. Ир кешене кем аңлый ала, кем аны тутыра ала? Хатын-кыз. Хатын-кызны кем тулыландыра? Ир кеше. Бары тик шулай гына булачак, мөхтәрәм кардәшләр, һәм Аллаһ Тәгалә безгә шулай дип әйтә. Менә шуңа күрә шушы төшенчәләрне үзгәртсәк, акылда, кешеләрдә, шулай бит җәмгыятьтә менә шушы төшенчәләрне кертсәк, ул ирләр белән хатын-кызларның арасында бернинди проблема да калмас иде. Мөхтәрәм кардәшләр, инде русчада сөйләп китәрбез. А'узу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о женщинах и о их месте в исламе. Почему? Потому что это до сих пор остается спорным вопросом для немусульман. И главной, скажем так, главной причиной их претензий. Они говорят, что женщины в исламе это никто. И поэтому женщины боятся приходить в ислам. Они думают, что в исламе женщина это служанка в доме, что ее закрывают, укутывают, заставляют. Почему, например, во Франции ввели штраф? Если женщина, лицо закрыто у нее, то определенная сумма штрафа есть для нее и для мужа. И для мужа. Почему? Они полагают, что это муж заставляет женщину закрываться. Они не понимают, что женщина
по своей воле ради Всевышнего может закрыться. Не понимают это, просто не могут себе это представить. Они говорят, на такое злодеяние может пойти только муж-узурпатор. И поэтому его штрафуют довольно-таки на большую сумму, там около 1000 евро получается. Вот это, дорогие друзья, непонятие Запада, что женщина, она может быть свободной. Как это странно бы ни звучало, Запад женщину свободной представить не может. На Западе женщина не свободна. Она нигде не свободна, на самом деле, я так честно скажу, кроме ислама, кроме религии. Даже на Западе у нее нет свободы. Если она захочет одеться, покрыть лицо, ее штрафуют. Как будто ее кто-то заставил. Вот поэтому, дорогие друзья, мы должны понять, какова роль женщины в исламе и вообще в обществе. Когда мы это поймем, у нас отношение поменяется к женщинам, потому что что может сделать несчастным мужчину? Очень много вещей, но самым несчастным его делает женщина. Работа, может быть, тюрьму могут его посадить, да? Деньги могут украсть, там, банкрот, кризис там, и так далее. Но женщина это делает искуснее всего. Она может сделать все это, то, что мы перечислили. И может сделать его самым несчастным. Поэтому все зависит от того, какие будут у них отношения. А это уже зависит от того, являются ли они верующими. Оба. Не один только, а оба. Дорогие друзья, Аллах Та'аля в Коране говорит, бисмилляхи рахмани рахим, «Ман гамиля салихан мин закарин ау унса ва хуа му'мин». Кто сделает хорошие дела из мужчин и женщин, они являются верующими. Во-первых, Аллах Та'аля, для Аллаха Та'аля нет разницы. Мужчина или женщина. Для него разница верующий или неверующий. Вот это самое главное, что мы должны для себя уяснить. Когда в судный день придут люди, там не будет да, МЖ. Да? Мужчины сюда, женщины сюда. Или сначала мужчин будем рассчитывать, потом женщин. А то в этом мире постоянно только женщинам привилегии. Сначала, если дом горит, то женщины и дети. Да? Если что-то тонет, женщины и дети. А в судный день, наконец-то, сначала мужчин будем. А? Нет, такого нет. Такого разъединения по полу не будет. Судный день. Даже Аиша, рады Аллаху анха, поэтому удивилась, да? Когда Пророк сказал, что все там будут голые, Аиша, рады Аллаху анха, сказала, а как это, говорит, женщины и мужчины голые вместе? Пророк сказал, тогда будет не до этого. Тогда ты не будешь делить мужчин, женщин, детей. Для тебя вся эта масса. Масса людей, которые ожидает расчета, и все они равны перед Аллахом Та'аля, как люди. Как люди. Поэтому в исламе нет разделения по полу. Когда касается дела ответственности там, или касается свободы. Все они едины. Вот мы должны это понять. Потому что в Конституции, например, да, там западных стран, там прям написали, у нас нет разделения по полу. Даже у нас это есть. Даже в Трудовом кодексе это есть. Нет разделения по полу там и так далее. Почему? Потому что оно было. Проблема была, и поэтому написали это. А в исламе такой проблемы не было вообще. Потому что Аллах Та'аля ее решил. فَلَنُحْيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا. Если, говорит, мужчина и женщина будут хорошими, верующими, то они будут жить хорошей жизнью. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. И мы дадим им воздаяние лучше, чем они делали. То есть лучше, чем они делали добрые дела. Но, дорогие друзья, Аллах Та'аля уравнял мужчину и женщину и в наказаниях. То есть Аллах Та'аля, да, в хороших делах ответственность, да, но и в наказаниях тоже они равны. И это тоже свобода. Это тоже свобода, как бы это ни звучало. Дорогие друзья, Аллах Та'аля в Коране говорит, бисмилляхи рахмани рахим, «Аззанияту ваззани фаджлиду кулля вахидан минхума ми'ата джальда». Женщина, которая делает зина, и мужчина, который делает зина, каждого из них побейте 100 раз палками, да?
100 ударов. А наказание тоже одинаково. За убийство наказание одинаково у них. Что бы они ни сделали, спиртное наказание у них одинаково. Вот когда Аллах Тааля в наказании и в награде одинаков, Он говорит о полном равноправии. Но есть, конечно, нюансы определенные. Например, когда по шариату, если женщину и мужчину, например, забивают камнями, мужчину забивают камнями стоя, а женщину сидя. То есть женщина должна сидеть. Если же люди вышли из ислама, для этого в мусульманской шариатской стороне тоже есть наказание. Кто принял ислам и вышел из ислама, это называется ридда, муртед. Ему отрубают голову. По ханафитскому масхабу женщину не трогают. То есть для нее нет наказания. Такие нюансы есть они. Почему? Потому что женщину можно склонить обратно. Можно склонить. Дорогие друзья, у нас, например, проблема возникает, когда, например, муж мусульманин, ислам принимает, а жена нет. Что делать? Самый легкий путь – это развестись. И причем мужчины иногда, чтобы это быстрее сделать, начинают искать причину. Вот плохо готовят, вовремя не приходят. До этого все было нормально. До этого они жили, все было устраивало их нормально. Когда он пьяный приходил, жена его втаскивала в дом, снимала с него одежду, обувь, уложила спать, на утро готовила рассол, все нормально, да? Таблетки от головной боли. А сейчас она плохая жена. Как он же ислам принял. Дорогие друзья, женщина, она подвержена влиянию. И мужчина должен воспользоваться этим в хороших, благих целях. Можно повлиять на женщину. Как воспользоваться? Только хорошим примером, хорошими словами. Влияние есть. Вот мы должны это понимать. Поэтому нужно чуть-чуть терпения и правильные слова. И можно исправить вот эти вещи, так скажем. Это очень просто. Просто нужно узнать, что ты хочешь. И вот в наказании они тоже равны. Почему Аллах Тааля здесь упомянул в этом аяте сначала аззания? Женщина, которая сделала зина, на первом месте идет. А вот когда Аллах Тааля говорит про воров, ассарику вассарикату, на первом месте идет вор-мужчина. Потому что среди воров больше мужчин. А среди тех, кто зина делает, вы скажете, тоже больше мужчин. Мужики гуляют, но ведь они с кем-то же гуляют, правильно? Они же с кем-то гуляют, они же не сами по себе гуляют. Поэтому в зина, прелюбодеяние, первое место занимает женщина, она виновата. Она виновата. Она виновата тем, что соблазняет, что ходит без платка, что выпячивает свою красоту. Вот, например, идет по улице девушка в мини-юбке. Пришли, шлепнули по попе, да? Что она сделает? Пощечину даст, да? Ах ты, там, такой-такой-то, ты нехороший человек, там и так далее. Иди отсюда, она тебе скажет. Ну зачем ты ее шлепнул? Потому что провоцировала, правильно? Она же тебя провоцирует. Ты же не зайдешь кому-то в дом, где сидит женщина-мусульманка, да? И не шлепнешь же ее по попе, правильно? Она идет по улице, раздетая, все у нее видно. Если на улице лежит 1000 рублей на земле, просто вообще рядом никого нет, вы пройдете мимо, что ли? Да? Вы же раз взяли, для приличия еще посмотрели, может, там кто-то обронил, так про себя скажете, засунули и дальше пошли. Здесь то же самое. Товар на виду. И автоматически тебя провоцирует, возьми. Люди так знакомятся. Мне вообще удивительно, когда парни, например, знакомятся на улице с девушкой. Увидели, привет, привет, там, туда-сюда, да, и закрутилось у них. Это знакомство
как у животных. Это знакомство на уровне инстинктов. И вот эта пара, вот этот парень потом приходит к Хазрату и говорит: Хазрат, я вот женился, что-то у меня брак нехороший. А как ты познакомился? Да вот, в клубе там, туда, на улице там, да. Ты как животное познакомился. Живи как животное. Зачем ты хочешь опять сейчас что-то исправить? Ты познакомился как животное и живи как животное. Ты пришел, понюхал зад. Животные же так делают, правильно? Зад нюхают. Ага, все. И дальше все, запрыгнули. Ты же так познакомился. Вот поэтому, дорогие друзья, Аллах Тааля на первое место поставил женщину, потому что у нее в этом ответственность большая. И поэтому та женщина, которая надевает платок, которая покрывает себя, она не только подчиняется Аллаху Тааля, она еще соблюдает права всех женщин на земле. Всех женщин на земле соблюдает права. Потому что она не соблазняет мужей этих женщин, отцов, детей, братьев и так далее. Вот это очень, дорогие друзья, важный поступок. Пророк саллаллаху алейхи сказал: «Ад-дунья матаун». Этот мир, говорит, наслаждение. Действительно так, в этом мире много наслаждения, и ради наслаждения мы, в принципе, все и делаем, дорогие друзья. Вот даже в мечети ковры постелили. Это же чтобы нам удобно было. Потому что ковров не было во время пророка саллаллаху алейхи. Теплый пол внизу сделали. Для удовольствия. Зачем? Зачем вообще все это делать, когда можно на улице сидеть? Весь этот мир, он сделан для наслаждения, для удобства у нас. Все делается для этого. Но самое лучшее, говорит, наслаждение – это хорошая жена. Хорошая жена – это во всех отношениях. То есть она хорошая домохозяйка, хорошая жена, хорошая мать для твоих детей. Хорошая жена во всех отношениях. Это, говорит, самое хорошее, лучшее наслаждение этого мира. Это не может заменить ни машины, ни друзья, даже не могут заменить это все. Это не могут заменить ни дома, ни какие-то богатства, а хорошая жена, которая будет тебе на утренний намаз. Я бы еще так добавил, да? И твоих детей будет на утренний намаз. Потому что бывает так, что жена же во всем хороша, кроме религии. А вот еще бывает, что она и в религии хороша. Вообще многие ученые, которые есть, которых мы знаем, они стали учеными благодаря своим матерям. Имам Аш-Шафи'и, имам Ахмад, имам Малик. Они все стали учеными благодаря своим матерям. Потому что матери все это сделали. Они работали, что они отдали их учителям. Они все это сделали. Мама имама Ахмада вообще переехала в Медину для того, чтобы ее сын мог обучаться. Они были бедными. Имам Шафи'и то же самое. Поэтому вот это очень важный, дорогие друзья, момент. Также, дорогие друзья, чтобы между мужчиной и женщиной вообще уже уладить все вопросы и вообще узнать, как, для чего они друг для друга нужны, Аллах Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَالرَّحْمَةً. Аллах Тааля говорит: и из знамений Аллаха Он вас создал, Он из вас же самих, как Аллах Тааля, создал вам пару, чтобы вы нашли в ней успокоение и сделал между вами любовь и милость. В современном мире мужчина и женщина каждый день борются между собой. Мужчина каждый день свою жену давит авторитетом. Правильно? Если жена что-то сделала, надо замечание сделать. Ага, быстренько. Поставить на место. Женщина каждый день борется со своим мужем, чтобы что-то взять у него. Да? Деньги, красивое слово, внимание, поцелуй или еще что-то. То есть вот они борются, между ними идет борьба. Каждый день это происходит между мужем и женой в современном мире. Аллах Тааля говорит: вы не для этого рождены, не для такой борьбы. Вы созданы одно из другого для того, чтобы вы нашли успокоение друг в друге. Вот вы пришли после борьбы,
улица, работа, друзья, враги. Домой пришли и все, успокоились. То же самое. Жена куда-то ходила, разговаривала с кем-то, домой пришла, к мужу, к детям, успокоилась. Вот кто достиг этого, он достиг в семейной жизни всего. А кто не достиг, значит, все уже. Значит, надо стараться. А у нас порой бывает так, что лучше на работе сидеть, чем дома. Бывает такое. Или по улице гулять, чем дома сидеть. И женщина то же самое. Лучше у подруги она будет сидеть, чем к мужу опять этому придет, да, домой. Вот это, дорогие друзья, Аллах Та'аля нам показывает. Литаскулю, то есть, чтобы мы находили друг в друге успокоение. Наша цель в семье там, мужчины и женщины, это не борьба. Наша цель рука об руку идти к довольству Аллаха Субханаху ва Тааля. Вот это Аллах Та'аля хочет нам объяснить, показать. И Аллах Та'аля поэтому продолжение этого аята говорит: «Инна фи залика ла аятин ликауми ятафаккарун». И в этом есть знамение для тех, кто думает, говорит Аллах Та'аля. Не для богобоязненных говорит, а тех, кто думает. Если вы будете думать правильно, и женщина, и мужчина, вы найдете друг в друге успокоение. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.